Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны. Без бүген Балтач районының Штәнде авылындагы яшәүче Бөек Ватан ветераны Гайфуллин Назыйф Гази улы белән очраштык. Сез сугыш башлавын кайда ишеттегез? Кайда икән? Онытканмын да инде. Сабантуй иде. Кайдадыр бер җирдә ишеттек инде. Күп халык арасында ишеттек. Сезнең фронтта дуслар бар идеме? Дуслар? Анда бар да дус. Дошман юк, дошманны ата идек. Аларны үтереп бардык без дошманнарны. Кайчан сугышка киттегез? 43 нче елны июнендә. Сугыш елларында сезгә нык истәлек булып калды нинди вакыйга? Передовойга ике мәртәбә керергә туры килде. Шунда булгандыр вакыйгалар. Күп кенә, утызлап кеше керә идек. 15-16 кеше чыга идек инде, калганнары үлеп кала иде. Передовойга кергәндә. Нинди сугышларда булдыгыз, кайсы шәһәрдә? Нижний Днепропетровский шәһәрендә булдым, Украинада. Сезне нык авыр куркыныч вакыт сугыш кырларында. Нинди куркыныч булдым? Анда һәрвакыт куркыныч. Сакланырга кирәк һәрвакыт. Сезнең. Чокырның тирәнен эзләргә кирәк, бурананың тирәнен качырга кирәк ич. Сез сугыш кырларында туганнарыгыз белән хат алып алыша идегезме? Сугыш кырларында туганнар белән хат алыштык. Бер-беребезне белешеп тордык инде. Хат алыша идек. Хат йөри иде. Теге конвертлы хат түгел, өчпочмаклы хат. Сезнең ранениеләр булдымы? Контузиям бар, әйе. 25 процент контузия. Сез тагын нәрсә әйтер идегез? 15 патрон бирәләр иде инде, күп бирмәйләр иде. Шуның белән передовойга керә идек инде, фронтка. Пограничник булдым. Эт белән хезмәт иттем. Собаковод. Этнең файдасы нык булды. Эт булгач рәхәт иде. Ул мине саклай иде. Этне мин сакламадым, гранитны сакладым. Эт саклады. Андай мондай шухыр булса, сразу маңгайны ялап кына ала иде дә, колагы белән күрсәтә иде кайсы яктан. 43 тә китеп, 50 елны каям, 7 ел хезмәт итеп. Границага эләктем, внутренний войскага. Сезнең яшь буынга теләкләрегез? Теләкләрегез? Теләкләр нинди теләкләр яшь буынга? Менә. Честно, халык өчен, Родина өчен хезмәт итәргә тиешләр. Менә шул теләгем. Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны.